Хәерле көн, укучылар. Үткән дәрестә без информатика төшенчәсе белән танышып үткән идек. Информатика төрле табигатьле системаларда информацион процессларның закончалыклары, информацион процессларның автоматлаштыру методлары, чаралары, технологиялары турында фән диелде. Матдә, энергия, информация терминнарына да билгеләмә бирдек. Без аларны физика, химия, биология, география дәресләрендә дә очратачакбыз. Кеше өчен информация алган хәбәрләрнең эчтәлеге. Информация кешенең белемен тулыландыра. Мәктәптә уку белем алуның, димәк, информация алуның максатчан процессы. Күбрәк укыган сайын хәтерегез күбрәк информация ала. Белемнәрне классификацияләү ике төргә бүленә: декларатив һәм процедур белемнәр. Беренче төркем белемнәре мин беләм рәвешендә яңгырый. Андый белемнәрне декларатив дип атыйлар. Бу төркемгә билгеле бер күренеш җир кояш тирәсендә әйләнә. Вакыйга Пушкин 1799 елда туган. Объектларның үзлекләре. Байкал дөньяда төче сулы иң тирән күл. Бәйлелекләр. Пифагор теоремасы турындагы белемнәр керә. Икенче төркем белемнәре исә мин ничек беләм рәвешендә төзелгән. Алар процедур белемнәр дип атала. Һәм нинди дә булса максатка ирешү өчен гамәлләр билгели. Радиоалгычны ничек җыярга, вакланмаларны ничек тапкырларга, помидорны ничек үстерергә, булар барысы да аңа керә. Хәбәрләрнең информативлыгы шулай ук ике төргә бүленә: информатив һәм информатив булмаган хәбәрләр. Белемнәребезнең тулыландыра торган хәбәрне информатив дип атыйлар. Китаптан яисә газетадан туган телдә укылган текстлар, телевизион яңалыкларда күрсәтелгән хроник кадрлар безгә яңалык бирә. Инде Мәскәү, Россиянең баш каласы 2-2-4 була дисәләр, бу хәбәрләр сезнең белемнәре тулыландырмый. Бу фактлар сезгә күптән билгеле инде. Кабул итүче кешенең белемен тулыландырмый торган хәбәрләр информатив булмаган хәбәрләр була. Әгәр хәбәр бу кеше өчен яңа һәм аңлаешлы мәгълүматка ия икән, бу хәбәрдә кеше өчен информация була. Нинди дә булса белем алу билгеледән билгесезгә, гадидән катлаулыга булырга тиеш. Шул вакытта һәр яңа хәбәр аңлаешлы, димәк, анда кеше өчен информация булачак. Теләсә нинди укыту шуңа нигезләнгән булырга тиеш. Информация безгә дөрес карар кабул итәр өчен кирәк.